Кеше күзләре өчен караңгы төн формасыз шомлы сүрәт булып күренә. Икенче яктан күп кенә төнге хайваннар өчен ул төрле төс, деталь формалары белән бик бай һәм төрле булып күренә. Эш нидә соң? Төнге күбәләк кешедән нәрсә белән аерыла? Төнге күбәләкләр һәм төнлә тереклек итүче башка хайваннар караңгыда яхшы күрә, чөнки аларның күзләре яктылык җитмәгәндә дә күрергә җайлашкан. Барлык күзләр дә челтәр катлаудагы фоторецепторларга бәйле. Алар фотоннар дип атала торган кисәкчәләрне тотып ала. Соңыннан фоторецепторлар фотоннар турындагы мәгълүматны челтәр катлауның һәм башка миянең башка күзәнәкләренә җибәрә. Баш мие бу мәгълүматны анализы әйләнә-тирәне сүрәткә әверелдерү өчен куллана. Яктылык никадәр көчлерәк булса, челтәр катлауга фотоннар да шул кадәр күбрәк үтеп керә. Кояшлы көндә фотоннар челтәр катлауга айсыз төнгә караганда 100 миллион тапкыр күбрәк эләгә. Караңгыда фотоннар саны аз гына түгел, алар челтәр катлауга ышанычсыз диярлек рәвештә үтеп керәләр. Бу исә фоторецепторлар тарафыннан алынган мәгълүмат сүрәтенең сыйфаты кебек, тәүлекнең төрле вакытында төрлечә булачак дигәнне аңлата. Көндез тереклек итүче хайваннарның да күзләренә төнлә сирәк торылган фотоннарны сизеп алу авыр бирелә. Әмма төнлә тереклек итүче хайваннар өчен бу бары тик җайлашу гына. Монда җайлашуларның берсе зурлык, үлчәм. Мәсәлән, долгопед күзләренең зурлыгы аның баш мие кадәр. Ул барлык имезүчләрнең баш мияләре белән күзләренең чагыштырганда иң зур күзле хайван булып санала. Әгәр кеше күзләре дә баш мие зурлыгында булса, алар грейпфрут хәтле булырлар иде. Долгопед маймылларының күзләре матурлык өчен түгел, яктылыкны күбрәк кабул итү өчен. Зур күзләренең күз карасы дип атала торган зур тишекләре һәм зур линза хрусталиклары була. Бу рецепторларга күбрәк яктылык үтеп күрүгә ярдәм итә. Долгопедлар төнлә яхшы күрү өчен зур күзләрдән файдалансалар, мәчеләр моның өчен янып торган күзләрен эшкә җигә. Мәчеләрнең күзләре фоторецепторлар артында урнашкан tapetum lucidum дип атала торган структуралы катлау аркасында янып тора. Бу структура кристаллары булган көзгө сыман күзәнәк катламнарыннан гыйбарәт. Алар үтеп кергән яктылыкны чагылдырып, кире челтәр катлауга җибәрә һәм соңыннан ул күзләр аша тышка чыга. Бу күзләрне куркыныч итеп ялтыраудан тыш, фоторецепторларга фотоннарны сизеп алырга тагын бер мөмкинлек бирә. Чынлыкта машина яктырткычлары нәкъ менә шундый күз төзелеше нигезендә ясала. Менә гөберле бакалар акрын күрергә җайлашкан. Алар һәр фоторецепторларга секундына 1-2 фотон эләксә дә сүрәтне формалаштыра ала. Бу кешеләрнекенә караганда 25 тапкыр акрынрак. Гөберле баканың күзләре 4 секундка кадәр вакыт аралыгында фотоннар кабул итә ала. Бу аңа безнең күзләребез һәр визуаль вакыт аралыгында кабул иткән фотоннарга караганда шактый күбрәк фотоннар җыярга мөмкинлек бирә. Гөберле бака яңартылган сүрәтне 4 секундтан соң гына кабул итә, бу үз чиратында аның бик акрын җавап кайтаруына китерә. Шул ук вакытта төн яраткан чәчәкләренең хәтта йолдызлы төндә дә төсле итеп күрә ала торган бакалар кебек бөҗәкләргә дә бай. Алар моңа шаккатыргыч ысул белән күзләре кабул иткән артык детальләрдән арыну юлы белән ирешәләр. Күрше фоторецепторлардагы мәгълүмат баш миендә бер сүрәткә берләшә. Шуңа күрә һәр төркемдә фотоннар саны аерым рецепторларга караган күбрәк кабул ителә. Әмма бу сүрәт детальләрне югалтуына китерә, чөнки вак детальләр юкка фоторецепторлар челтәрен тирәлектәге кечкенә генә ноктаның да фотонын таләп итә. Хәйлә шунда, кирәк булган фотоннар саны белән чәчәкләрне табу өчен җитешмәгән детальләрнең балансы сакланырга тиеш. Әгәр күзләр сүлпән зур ялтырап тора икән, бу биологик җайлашу нәтиҗәсе булып тора һәм төнге яшәү рәвеше алып бару өчен уникаль күрү сәләтенә ия булырга ярдәм итә. Күз алдыгызга китерегез әле. Кояш баю белән мондый хайваннарга күренә торган дөнья нинди икән? Гыйлем, фән һәм мәгариф берләшмәсе, Зөһрә Фәсхиева тәрҗемәсе. Укыды Фирүзә Шәйхуллина. Татарстан радиосында әзерләнде. 2016 ел.